Кызым, син бит менә ашарга пешерергә яратасың. Гел плита янында. Ә син беләсеңме, май янып китергә мөмкин. Көнбагыш май, подсолнечный. Андый вакытта ни эшләргә кирәк? Янып китсә май. Су салырга. Юк, кызым. Андый вакытта су салырга ярамый, ул тагын да катырак янып китәчәк. Фонтан кебек ана, күреп торасың. Иң әйбәте сода салырга. Ана ак сода беләсеңме, син дәванидә куллана. Аста тора безнең шкафта. Менә шушы соданы. Менә шулай сибәсең, күрәсең менә. Менә шул туктата. Чөнки янда берәр штора булса, Аллам сакласын, сразу пожар булачак. Ана күршенең булды бит инде, үзең беләсең, кызым. Яисә ком. Ком өйдә юк инде безнең. Но ана күрәсең подоконникта гөлләр. Гөлдә безнең анда эчендә җир, балчык. Менә шул балчыкларны салсаң була. Була күрмәсен андый вакыт, но син белеп тор, яме? Ярар. Вот, исеңдә калдыр, онытма бер кайчанда. Дусларыңа да өйрәт. Һәм сез дә, дуслар, әгәр